Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алга таба койбер темалар турында. Бір айлық эксперимент тәмам, 26 маршрут хәрәкәтенең схемасы үзгәрүе нинди нәтиҗәләргә китерде? 9 мартта бөтен дөнья бөер көне билгеләп үтелә. Аларның сәламәтлеген ничек сакларга һәм бүгенге көндә нинди заманча дәвалау ысуллары бар? Аның тырышлыгына яшәүчеләр сокланып туя алмый, шалның иң яхшы ишегалды җыештыручысы кайда эшли? Сырхауханәгә барып җитү өчен кайберәүләргә җәмәгать транспорты кирәк. Мәсәлән, Мәләкәс ар ягында яшәгәннәргә. Аларның үтенечләре буенча 11 февральдән 26 маршрут хәрәкәте схемасы үзгәрде. Бу вакыт эчендә ул тест режимында йөрде. Башкарма комитет хезмәткәрләре һәм йөртүчеләр пассажирлар агымын өйрәнгәннәр. Тулырак безнең алдагы материалда. Бір айга якын 26 автобус яңа юнәлеш буенча тест режимында йөргән. Алар Мәләкәс ар ягына Гостев урамы буенча ГЭС бистасы ашагына түгел, ә кире юнәлештә дә йөргәннәр. Элек транспорт Хади Такташ Низаметдинов урамнары буйлап һәм аннан соң маршрут буенча барган. Микрорайонда яшәүчеләр автобус кирәк ди, ә шоферлар әйтүенчә пассажирлар агымы көннән-көн начарлана гына бара. Я сейчас с ГЭСа сюда привез людей, получается. Сейчас вот по зябе разгрузил. 2 или 3 человека сели, кому на ГЭС надо. Все. Сейчас в обратную пойдем, если может 1-2 человека сядет. На ГЭСе вообще нас не ждут. И потом, пока мы к пединституту подходим, вот с пединститута опять люди садятся, те, кто с нами ездил, кто знает, куда едет этот маршрут. Конечно, нужен автобус. Может, просто как-то маршрут поменять, так как он едет до военкомата, там делает разворот, потом только проезжает вновь отсюда и едет уже на ГЭС. Может, как-то его там сократить. Не каждая мамочка за рулем ездит, и с колясками, допустим, на «Газель» точно не сядешь. Поэтому большой маршрут все-таки, большой автобус нужен. Бүген башкарма комитетта 26 маршрут буенча экспериментка нәтиҗә ясадылар. В течение месяца была изучена информация по пассажирскому потоку, проанализированы все обращения и предложения граждан, после чего принято решение о нецелесообразности внесения изменений в схему данного маршрута. С пятницы, с 10 числа, автобусы 26 маршрута будут курсировать по ранее утвержденной схеме. Өстәмә рәвештә микрорайон халкы Зяб һәм Мәләкәс ар ягы бистәләреннән Сидоровкага күчеп утырмыйча барып җитә алсын өчен 6 маршрут расписаниесе эшләнә. Айзилә Шаймөхәммәтова, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзи, яңалыклар. Иртә шуннан соң туңдырып җибәрә. Температура тирбәлешләре юлларда үз-үзләрен калдырам. Тротуарлар һәм юллар боз белән капланган. Автомобильчеләр йөрү куркыныч дип белдерә. Аларның дәгъваларын хезмәттәшем Айзилә Шаймөхәммәтова тыңлады. Кар астында тыгызланып боз каткан. Шалла автомобильчеләре әйтүенчә йөрү бик авыр. Әгәр тизлекне арттырсаң, машинаны читкә алып ташларга да мөмкин. Юл транспорт һәлакәтенә дә эләгергә мөмкин ди шоферлар. Шуңа күрә хәзер алар чама белән кулланганда юллардагы реагентларга каршы түгел. Юлларда төрле хәлләр була. Мин ул реагентларны сибүне бик дөрес дип уйлыймын, кирәк дип тә уйлыймын, прям кирәк дип уйлыйм. Чөнки юлда бозлау булганда машинаның бит тормозга басу и бару тизлеге тагын да арта. Булай реагентлар булгачтан все равно әкренәя. Мост, он быстро остывает, или на нем лед бывает. А если реагентами посыпят, и по мосту можно спокойно проехать. Шаллада кар белән көрәш дәвам итә. Шәһәр администрациясендә аңлатуларынча юл хезмәтләре көчәйтелгән режимда эшли. Сегодня на очистке города работает 119 единиц техники и свыше 80 дорожных рабочих. Реагенты используются на территории остановочных павильонов, спусках и подъемах. Автомобиль юллары предприятиясы хезмәткәрләре тәүлек әйләнәсе эшли. Автомобильчеләрне тизлек режимын үтәргә һәм урамда өстәмә кыенлыклар тудырмас өчен эшләүче техникага игътибарны арттырырга чакыралар. Айзилә Шаймөхәммәтова, Ленар Султанов, яңалыклар. Бөйерләрнең төп эше канны фильтрлау. 9 мартта бөтен дөнья бөйер көне билгеләп үтелә. Аларны ничек сакларга һәм бүгенге көндә нинди заманча дәвалау ысуллары бар? Табиблар һәм пациентлар белән безнең төшерү төркеме аралашты.
Ничек сезнең хәлләрегез, әйбәтме? Зөлфәт Хәмидуллинга 61 яшь. Узган елның сентябрына кадәр ул бөер авыруы турында белмәгәндә иде. Шолылы йөк машинасы йөртүчесе булып эшли, бер вакыт хәлсезлек һәм эчендә авырту сизә. Шуннан соң табибка мөрәҗәгать итә. Шул вакыттан аның хроник бөерләр җитешсезлеге ачыкланган. Хәзер ул атнага 3 тапкыр гемодиализга килергә мәҗбүр. Бу махсус аппарат белән бөер функцияләре үтәлә. Лишине дә саңна гайбәт, җиңеләеп каласың, каннар нитә. Ул лишине барлыктан гайбәт. Үземә минем ошай. Гайбәт лишине, врачлар гайбәт тоже. Барсы да әйбәт. Лишине әйбәт. Лишине булмаса, ул соры җир булмай. Лишине диализ да гайбәт. Нәрсәгә? Хроник бөер җитешсезлеге барлык авыруларның якынча 10%-ын тәшкил итә. Ул башка авырулар белән бергә бара ала. Шуңа күрә табиблар һәркемгә бөерләренең сәламәтлеген күзәтергә киңәш итә. Основные симптомы проявления хронической почечной недостаточности, при которых нужно обратить внимание, это отеки, когда начинают отекать ноги, появляется сильная одышка, появляется артериальная гипертония неконтролируемая, и в анализах мочи появляются изменения. Хроник бөер җитешсезлеге җитди авыру, аны дәвалап булмый, ләкин бу хөкем карары түгел ди табиблар. Бу проблемадан чыгуның бер юлы ул гемодиализ. Бу процедура ярдәмендә организмнан зарарлы матдәләр һәм сыйыклык чыгарыла. Башкача әйткәндә, кандагы токсик матдәләр дәрәҗәсе көйләнә. Пропускать процедуру гемодиализа нежелательно, так как это все-таки нагрузка очень сильно на организм, на сердце. Кровь очищается в течение 4 часов, кровь из организма прогоняется вот через эти фильтры. Ел сайын ашыгыч медицина ярдәме хастаханәсендә гемодиализны 300-гә якын кеше үтә. Соңгы берничә елда 3 пациент Казанда бөерне уңышлы күчереп утырткан. Лилия Гатина, Ленар Султанов, яңалыклар. Шолының иң яхшы ишегалды җыештыручысы 38-нче комплекста эшли. Аның эш стажы 25 ел. Людмила Косарева бүгенге көнгә кадәр бу авыр өлкәдә хезмәт куя. Бердә яшәүчеләр аның тырышлыгына сокланып туя алмый. Чисталык патшабикәсе белән хезмәттәшем Айзилә Шәймөхәммәтова да танышты. Бу участокта тәртипне чисталык патшабикәсе Людмила Косарева күзәтә. 38-нче комплекста яшәүчеләр аны шулай яратып эндәшә. Аның эш көне иртәнге сәгать 4-тә башлана. Кешеләр уянып инде чиста ишек алдына чыгу аның өчен бик мөһим. Һәм ул 25 ел дәвамында шулай эшли. Если сильный снег, мы уже здесь рано. 4:30 мы уже начинаем чистить, двигать все. Работа смотрится в руках легко, но на самом деле не так легко. Надо снег убирать и ширкать, принимать силу. 38-нче комплекста яшәүчеләр үз ишек алдында һәм подъездларындагы чисталык өчен борчылмыйлар. Чөнки аларның сүзләре буенча үй территориясы тәртибен җаваплы тырыш кеше саклый. Менә иртән эшкә барабыз, һәрвакыт чиста була ул безгә. Җылмаеп исәнләшәбез. Кайтабыз, тоже шулай чиста. Чәчәкләр безнең монда җай көне инде күңелле. Һәрвакыт шундый безгә ул ни бирә инде ул эшкә теге барганда шундый шатлык белән барасың, теген итеп сөенеп китәсең, настроение булмаса да күтәреп җибәрә ул безне шулай. Бик инде тырыш хатын. Бик тырыш. Ул намус белән эшен башкара. Безнең аның шушында торучылар аны хөрмәт итәләр. Һәрбер йортның хуҗасын белә, һәрбер машинаның хуҗасын белә. Моннан тыш быел Людмила Косарева шәһәр конкурсында катнаша һәм иң яхшы җыештыручы номинациясендә җиңә. Бүләкләү рәсми шартларда узган, акчалата бүләк тә булган. Ләкин бу да аның өчен мөһим түгел. Җылы сүзләр ишеткәндә аңа авыр физик эшне башкару җиңелрәк. Айзилә Шәймөхәммәтова, Ленар Султанов, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам, исән-имин булыгыз. Челны, встречай! Свежий улов прямо с Камчатки. Чавыча, красная икра, белорыбица. Все от производителя. С 13 по 18 марта. ТЦ Грин, первый этаж. Остановка Глобус. Санаторий «Радуга». Лечебные процедуры, трехразовое питание, комфортабельные номера, концерты, мастер-классы. 12 гектаров хвойного леса. Минеральный источник. Звоните 20 56 26. Открылась столовая в новом формате «Шакмак». Вкусно в квадрате. Работаем с 7 утра до 9 вечера. Вкусные завтраки, обеды и ужины. «Шакмак». Вкусно в квадрате. Машиностроительная, 27.